Bu avılda toş ғасырдан қалған blendерны күз қарасыдай сақлайлар. Bu avılda şişmelerini әтиләрнеке белән әниләрнекенә айырып йөртәләр. Мында 30 үгез бер түбе астында яши. Һәм нәкъ менә бу авылда алагаем олы плантацияларда мармелад үстерәләр. Бүген без Туйым башта. Бу атнада тәгәрмәшкә менә ни ияреп кайтты. Адым сайын гүл дә гүл монда. Шәшәк үстермәүчеләр белән авылда ничек көрәшәләр? Бу кешенең бар икән 200 төп шәшәге. Все ул әйтегендә 10 бала ала. Италия белән Польша сортлары Белоруссия туфрагында үсә. Туйымбаш монда причем? Җиләк патшасыннан сорадык. Туфрактагы төрле-төрле. Белоруссиядан кайткан, Кировтан алган тавышлар бар. Әнә кокос, мәсәлән. Әнә килә автомобиль, төягәннәр мунчала. Тәгәрмәчле мунчага ничә кеше сыяла? Үзебез санадык. Эшне эшләсәгез, ул бер квартир хәтта ул зур, улай гына кичкенә күренә. Үгез белән үгез сүзешсә ни була? Нәтиҗәсе турында монда сөйләделәр. Әнә берсе моди, китегез әле моннан ди. Хәләл кибеттә хәрәм ризык бармы? Җентекләп тикшердек. Колбасалар бармы соң сезнең? Колбаса бар. Шипыр тауларынан хозурланам карап, туйына башым туган төбәге. Без биология белән эшлибез. Шуңа күрә алдын каптың. Алдым каптым, әди үгенә җиңел. Дистәләгән кешенең хезмәт нәтиҗәсе бу. Җиләк фермасы Туйымбаш халкын эшле дә, ашлы да итә. Чынлыкта җиләк сезоны иртә яздан кара көзгә чаклы. 10 төрле рәт безнең монда. Җир туфрактагы төрле-төрле. Белоруссиядан кайткан. Үзебезнең Кировтан алган тавышлар бар. Әнә кокос, мәсәлән, актүстә, ансы кокосовый субстракта үстереп карыйбыз. Монда безнең 10 төрле сортлар бар. Мураны мәсәлән бу бысы Польшадан кайтты. Бар анда Флорентина бар, Флорида Бьюти бар, Кабрилла бар, итальянский сортлар, польский сортлар. Безнең үзебезнең сорт бармы? Безнең үзебезнең сорт юк. Үзегезнең иң яраткан сортыгыз нинди? Үзегез кайсыларын яратасыз? Тәмлесен, баллысын, матурын. Кайсысы ул иң тәмлесе? Мәсәлән, менә бу Мураны сорты безнең. Мураны шуй. Безгә насың мармелад дигән сорт шуды. Мармелад нинди? Мармелад сорт ул безнең бетте. Ул иртәрәк бирде дигән, бетте. Хәзер инде җиләк сезоны бетеп килә. Шуңа күрә монда традицион ремонтатный сортлар калды безнең. Менә җиләкне күп җыйган вакытта, җиләк булса, алабыз да бирәбез килгән кешегә. Әгәр дә булмый икән, киләр, телефон номерын калдыралар, или WhatsApp-ка язалар монда. Мин хәбәр бирәм дә килеп алалар аннан соң. Бүгенге көндә 200 сум. Ал килосы. Килосы. Исәнмесез? Алла ярдәм итсен. Бик дәрәү килеп җыясыз. Нинди авырлыклары бар соң аның? Менә минем мәсәлән әбием мыекларын йолкый иде, бүтән эше югый шикелле. Менә монда шүпләрен алалар, шүпләрен утыйлар. Менә утырабыз шулай итеп җиләк арасында җиләк җыючы апаларны әллә ни сөйләштереп булмады. Менә аларны күрсәтеп алыйк әле. Әйе, менә алар бик каты эшлиләр. Ләкин бик аз сөйләшәләр. Ул бит безнең хәтта татарның да шундый мәкале бар шикелле, аз сөйләп күп белмисең. Аз сөйлә, монда киресенчә килеп чыга. Аз сөйлә, күп эшлә. Бу апалар чыннан да бик күп эшлиләр, һәм нәтиҗәсе дә бар, җиләкләре кып-кызыл. Әйтәләр, менә монда үстерелгән сортлар, алар бакча җиләкләре кебек үк, теләсә кемнең бакчасында үстерергә мөмкин дип. Ура суга җилгәрә, үзәп җибәрә. Әмма заманча комбайннар тагы да күбрәкне эшли ала. Күпме урган һәм суккан бар да бер мониторда. Әле тагын кондиционер, радио алгыч өстәвенә тавыш та үткәрми. Сезнең татарча музыка яңгырый инде. Саны татарчаны да тыңлыйбыз инде. Татарчаны да. Ye, maşallamıyoruz yani. Belki bunda şu genelde yarıydı. Yarı. Yani orundağı var mı? Orundağı var mı? Şey. Konfor boğa şey batırayım kombayında. Teknik hazır güçlü değilsek de bulayın dedik. Ne gerek? Neva kombaynları
ağırrak, massa көп болғаш ağırrak тұтқан болалар енді. Şaykala iğin kırıları, uyanatan nurları, İngileklerge alıp bara, bizning basu yolları. İşte saat 7 to'g'an shag'avin biz baribir ana zapravitgancha qorag'ancha kimchilik qilgan qorag'ancha endi alarni qarashtiralab bir bunlar bo'lar deb olsak da endi undan to'planib chiqar habitini lekin vaqtda chiq bak tushmaydi so'ngra vaqtda cho'yindir bunlarni shunga quyosh ayvallab kiptirib o'tirgach ayvallab qo'zg'alab sotib deydi WhatsAppda o'tib bor kishi ko'ngilni shundan ko'ramiz endi WhatsApp boshqa bir-birini bilan oralashirga bo'lar sul sistema bo'lgach ayvatrak endi yozalar video ochirlar o'zing video ochirib jibarasan. Ленар, sen Три богатыря картинасын хәтерлисеңме? Bu tigi ish otqa atlanib, ishisi ish yoqqa qarab turgan soqol boylarni aytibingmi? Әйе, нәq шуларны. Безнең баһадирлар исә атларның тимерен иярли. Benim яңа булган комфорттан нәрсәләр булгач, шуңан йөрәк инде. Почти 22-ге якынлашты. 22 мең центнерга. Общий. Ел килеше ничек булар, шулай тизрәк бетерәбез инде. Алла берсә. Жылы günler bolsa lüksönada sirkelenme. Tokay etmişi yağmurda vaqtında yağıp, jilede vaqtında isip, жылысы da bolsa biz şoňa süýnäbis. Әминә бер сезоннан әйбәт итеп эшләгән очракта күпме кирим алып була? Oy, mında bit kirim alıp әйтеп булмый. Bilesizmi? Toşçasan әйтеп булмый. 100'ten kaçarmın deysin, yağmur yağar bu ne yanlış. Менә шуның şekilde. Bir gün әйбәтләр эшләсәң, икенче көнгә ваталарга намарсың. Берничә булмый. Безнең халык гомер-гомергә бер-берсе белән ярыша. Күрше-күршене туган-туганны уздырмаса, яшәүдән нинди ян бар? Туйым башлылар да шушы принцип буенча яши. Монда шәшәк ярышы шәшәк ата. Без инде моннан 5-6 ел элек үзебезнең авыл буенча чисталык буенча конкурс игълан иттек. Менә һәр бер гаиләгә баллар системасында. Без даже шундый шулайтырып куйдык анда шәшәк утыручыларны аерым төшереп плакат неләр ясадык, институтлар ясадык, сабан туйларга куйдык шуларны. Мәсәлән, менә монда шәшәкне күбәйтеп утырткан икән, без буларга баллар системасында баллар куеп чыгып, урыннар билгеләдек. Шундый ярышлар үткәрдек. Хәзер бер-берсе белән шуңа күрә ярыша үткәрәләр. Biz комиссияда шунда шулайтырып куйдык. Мәсәлән, безнең Туйынбаш авылына башка авылдан килеп инде нәтиҗә ясадылар. Мәсәлән, бу кешенең бар икән 200 төп шәшәге, все ул әйтәк инде 10 бал ала. Теге кешенеке бар икән анда 180 шәшәге, төп шәшәге инде ул ала инде 9 бал гына шулайтырып. Анда безнең пунктлар бик күп кирде. Мәсәлән, таш ята икән капка төбендә, ул инде минуска китә. Строй материал тора икән, ул минуска китә. Ул бит җиңүчеләргә безнең менә тойма хуҗалыгы берәр ситнер, шер ситнер ашлык бирде хуҗалыкларга. Менә шулай иттереп кызыксындырып җибәрү өчен инде. Безнең хәзер менә ел саен шундый нәрсә бара. Яз җитсә, һәрбер хуҗалык инде ничек тә булса күп итеп шәшәк утыртырга тырыша. Һәрбер гаиләнең битен сабан тойга чыгып, инде бүләк аласы килә. Без аны кеше алдында сәхнәгә чакырып чыгарып, бик матур итеп игълан итеп инде балалары белән бергә шу сертификатларын тапшырабыз инде. Аларның инде хуҗалыгын Сабантыйга стенд ясап инде плакатын шунда куябыз ябыштырып. Бар шундый хуҗалыклар капка төбендә җыштырмый, строй материал тора шәшәктә утыртмый. Аны да куябыз бер кырыйга. Чагыштыру өчен куябыз. Шәшәк кенә иснәп йөргән икән булар дип уйламагыз. Илфат Фәритович терлекнең дә җаен белә. 33 коровы, 33 коровы, 33 коровы, свежая страна. 33 сыер анысы мультикта, абзарда исә 30 баш үгез. Бу җегетләр безне күргәч шым калды. Хуҗабикәдән кала хатын-кыз затын еш күрмиләр ахрысы. Без аларны 2 ситнер авырлыклар да алабыз да инде, шул 5 ситнерга җиткәч инде иткә җибәрәбез. Үзебезчә авыл чагын ашатабыз инде, безнең җирдә юк, техникада юк. Сенарсилыз да салмыйбыз инде, печән, башак, фураж бирәбез инде. Гади генә әйтеп ашатабыз, нормаль нәрсәләр. Туганнан башлап, бер үгезне иткә җибәргәнче, яшьтә 6, яшьтә 8 ай тотарга кирәк. 2 ел буе аларны үстерәсез һәм шуларны иткә җибәргәч йөрәк сыкрап куймыймы? Нинди дә булса? Ничәсен инде барыбер ямасы булып китә. Ямасы жалко булып китә инде. İsimler kuşansız mı alırlar?
Әллә алай артык якын. Юк, алай юк. Юк, алай юк. Исемнәр кушкан күп бит алар. Аны белән исемнәр кушып йөрергә алай дип вакыт юк инде. Луиза инде һаман аера алмый әлеге үгездән. Янда инде сезгә күрсәтеп кадрларны куя карасаң да бөтен җирдә үгезләр. Луиза синең әле бу кадәр бер урында үгез күргәнең бармы? Бар, мин кичкенә вакытта фермада үскән кыз бит. Ләкин буларның нәселләре, тукымнары башкачарак бездәгедән аерыла. Мәсәлән, сыер белән үгезнең характерларын чагыштырганда, мәсәлән, ниндирәк аерма күрәсең һәм әкрен. Шундыйрак холыксызланау. Борчылдылар. Менә үгезләр шушындый була инде. Холыкларын күрсәтәләр. Сыерлар алар бер-бер тынычрактыр, әйме? Сыерына карап. Ленар җаным. Әнә берсе муди, китегез әле моннан ди. Ярый, ышкыны галайсы яхшы чакта. Алар менә бәйдә булгач бер-берсенә сүзешәләр алар, күзләре чыга. Яңадан күзне кидереп буламысың әле? Берәр җаен табып. Юк, ул соқыр кала инде шулай. Алар тынычланалар, менә күзләре чыккач, менә бер-берсе белән сүзешкәндә ялгыш мөгезләре белән итәләр, аралары тар булганлыктан. Шундый чыраклар була. Күчәбез безнең традицион рубрикага кибетләрнең кибеттәге бәяләрне тикшерәбез. Игътибар итсәгез, бу кибет хәзинә дип атала. Һәм ул хәләл кибет. Авылда 3 кибет бар, шуның берсе менә шушы хәләл хәзинә кибете. Күпме тора дисез бер бу хангысы? 25 сум торамынсы. 28 сум тора түгәләде. Батонда бар әйме? Батонда да бар, сарымсак белән. Сарымсак белән хәтта. Коян килде, ипигез коян килде, сырылар арасында. Халыкны ялганнап булмый, хәзер белән ничек? Өстенлекне нәрсәгә бирәсез? Күбрәк күкмарага, бирәләр күкмара, пешкән әйберләренә инде. Күкмара сөте менә, пожалуйста. Әйтик, менә шушы күпме торасы менә бу бер кабы? Бу 44 сум тора. 44 сум. Моның майлыгы күпме? 3 бу иң 3 Йогурты менә күкмараныкы тоже, менә шушыны яраталар. Күкмара творогы менә. Ансы күпме тора? Монсы 32 сум тора. Бу майсызландырылган. Ә лимонад дигәнегез шушымы? Лимонад дигән күкмараныкы. Менә стеклосы монсы. Менә стекло. Монсы менә кукурузки дигән, тоже күкмараның үзенеке. Буларның бәяләре күпме дисез? 25 сум. 25 кенәме? Шулай. Кока-коладан бер дә ким түгелдер, әйме тәме буенча. Бик тәмле. Юк, тәмлерәк дисәң. Тәмлерәк тә хәтта. Монда хуҗалык белән шөгыльләнү бик алга киткән дип уйлыйм. Хуҗалыклар без менә күрдек, йортлар бик матур. Бүтән җир төзек, шуңа күрә хуҗалык товарлары да бик күп. Элдермештә булганда синең күзең Курчакларга төшкән иде. Курчакларга һәм йомшак уенчыкларга төшкән иде, ләкин монда уенчыклар бик күренми. Бу кибеттә синең бармы ни? Кайда? Монсы да күкмаракныкы дисәгез. Юк, ансы юк, мактандым. Кибете хәләл булса да, нүҗәли инде бер генә хәрәм әйбер дә юк инде бу кибеттә. Колбасалар бармы соң сезнең? Колбаса бар. Ләкин ансы да хәләл. Без хәзер барабыз шундый күпердән. Син Башкортстанда булганың бармы? Бар. Анда 2 сәгатьлек күпер бар, шундый озын ул. Ягъни инде Татарстаннан Башкортстанга күчкәч вакыт 2 сәгатькә озыная. Шушы күпергә аяк баскач нишләптер миндә дә без берәр нинди вакыт. Бу порталдыр дисеңме? Әйе, порталда берәр нинди вакыт күперне аяк басмадык микән дигән фикер туа. Һәм без бик мөмкин күпернең әнә теге ягына килеп чыкканнан соң башка вакытта һәм башка пространствода булырга. Күпернең икенче ягына чыктык. Анда сезне нәрсә көтә микән дип баш ватып утыргансыздыр. Хәзер без сезгә күрсәтәбез. Монда язылган "Рәхим итегез" дигән язу бар. Вакыт күпере дигәнебез вакыт машинасы булып чыкты. Күпернең аргы ягында бүгенге блендерның бабасын эзләп таптык. Фәртәби, мин үзе авылда үскән кыз инде. Әмма моның нәрсә икәнлеген һәм ничек эшләгәнен белмим. Менә монда май язу станогы дип язылган. Шулай дигән әйе. Бу инде революция кадәр эшләнгән безнең. Шулай итеп май язганнар. Майын кай җиренә куйганнар икән аны? Бу менә бочка эченә төшерәсең моны. Әйе. Моны шулай итеп әйләндергәннәр. Бу мөмкиндә блендер дип атала инде. Үткән заманның блендеры бу. Әйе. Менә монда инде без кисмәк, май дип күз алдына китерик. Сүт белән кисмәккә тыгабыз да. Күпме әйләндерергә кирәк булды микән моны Фәртәби, май язылсын өчен? Әйләндерергә кирәк. Менә булай вакыт исәбе белән исәпләгәндә 1 сәгать, 2 сәгать. Булгандыр инде. 1 сәгать менә. Вакыт буенча күчкән. Май тамчылары кисмәк кырыена ябышып калган. Моны гаиләдә бер генә кеше әйләндергән микән, әллә инде чиратлашып әйләндергәннәр? Бер генә кеше белән булмагандыр монда, малай. Күбесенчә хатын-кызга. Хатын-кызга туры килгәндер дип уйлыйм. Ирләрнең белән утырга вакыты булмаган бит инде.
Шулай да бик күп физик көч таләп ителгән бит инде. Әйе, шуңа күрә теге элегрәк жуан хатын-кызларда, жуан ирләрдә булмаган бит. Үткән, бүген, киләчәк барысы да монда тоташа. Идәне агачтан, дивары таштан бу мәктәпнең. Традицияләрне дә саклыйлар, киләчәк турында да бүген уйлыйлар. Информатика кабинетында укучылар яңа технологиялар үзләштерә. Җир шарының теләсә кайсы почмагында яшәүче яшьтәшләре белән элемтәгә керә ала. Бүгенге көндә әти-әниләр балалардан сорап өйрәнәләр. Чөнки балалар бит инде безнең бар современныйрак. Шуңа күрә инде компьютерны белү ул бүгенге көндә әйтик иң мөһим мәсьәләнең берсе дип беләм мин. Авылның һәр кешесе кадерле монда. Исәннәре дә, инде бакыйлыкка күчкәннәре дә. Безнең авылда бар Габайдуллин Абсалам абый бар иде, мин аны хәтерлим әле. 1945 елда Советлар Союзы герое исеменә лаек була һәм представиться ителә. Тик инде ул вакытта менә хәтерлибез бит, хәтта җиңү байрагы казаган кешеләргә дә инде соңгы вакытларда геройларны жәлләгәннәр. Инде геройлыкны эшләгән булса да, аны Советлар Союзы герое урынына сугышчан кызыл байрак ордены бирәләр аңа. Илдус абый Габдрахманов, бу безнең бүгенге көндә авылны тота торган кеше дип әйтик. Юллар юк иде. Илдус Харич тырышлыгы белән юллар салынды авылыбызга. Су юк иде безнең. Ул уйыштырды. Бик күп авылларда бар, бик күп начальниклар. Шулай битеме? Бар министрлар. Алар авылларына барып та карамыйлар. Кайтмыйлар да. Тырыша. Шишмә күрсәк, тыныч кына узып китә алмыйбыз. Йөрәк дөп-дөп тибә башлый. Кайын, ат, түбәтәй, калфак, шәкшәк. Өчпочмак, бәлеш, мантый, кыстабый. Бу кадәр ашаганнан соң сусауны басарга кирәк бит. Ә чынлыкта шишмә татарның кадерле бер символы ул. Әниләр шишмәсен халыкны җыеп ачканда инде халыктан шундый тәкъдим булды. Без как раз менә бу шишмәгә дә тилеп ятадык. Давай икенче шишмәгә әтиләр шишмәсе дип кушыгалы дигән тәкъдим ясадылар инде. Сулары аерыламы? Сулары аерыла, менә аларның инде характеристикалары бар. Атылыклары белән, чисталыклары белән икесе дә ике төрле ала. Ну икесе дә яхшы. Үзегез әтиләрнекеннән күбрәк су алып эчәсезме, әниләрнекеннән? Мен инде җирлек башлыгы буларак икесен дә тигез күрәм. Бер көнне берсенә барам, бер көнне берсенә барам. Аты мин бүген берсеннән генә алам икән. Халык уйларга мөмкин. Ишәп авыл советы моннан гына эчәм икән ул дип. Аерыла суы. Тәме аерыла бөтенләй икенче. Суы ниндидер бөтмөкле тәм бар бу суда. Үлән тәме бар. Шундый матур төзек йортлар, алар шулкадәр матур бизәлгән. Мине шунысы гаҗәпләндерде. Билгеле, монда йортлар турысына әйтергә кирәк, шундый бай күренә. Бүтүнесенә, һәр берсенә, һәр кайсына кереп чыгасы килә. Шунысы миңа бик ошады. Матур исем кушканнар шишмәләренә, әниләрне дә, әтиләрне дә, ягъни инде берсен дә кимсетмәгәннәр. Ләкин сорау биргән имит инде өченче шишмәгә ниндирәк исем кушар идегез дигәч, бик дипломатларча чыкты әле ситуациядән. Җирлек башлыгы без халык белән киңәшләшәбез дип. Минемчә бик тә мәгънәле булыр иде, мәсәлән, Бәбиләр шишмәсе. Мин дә менә нәкъ шуны әйтмәкче идем, бәбиләргә багышланыр инде ул дип. Кайсы гына темага кагылсак та, безгә гел авыл халкы белән киңәшләшеп эшлибез. Авыл халкы белән бергәләп бер фикергә киләбез дип, шулай дип сөйлиләр һәм чынлап та шулай кебек тоела. Татарстанның гомумән иң шәп татар авылларына барабыз дигәндә без һич кенә дә арттырмыйбыз. Без барасы һәрбер авыл ул чыннан да иң шәп дигән бәягә лаек. Һәм без хәзер нинди матур җиргә килдек. Хәзер күрәсез. Туймбаш безнең инешнең исеме Туйма. Туйма ул үзе утмурт сүзе, су дигән сүзне аңлата акрысы. Туйма башы. Безнең авылдан башлана Туйма инеше. Менә безнең авыл гомергә итек баскан. Әле соңгы елларда гына инде менә кышлар начар килеп, итек кияргә, жылы килеп, итек кияргә мөмкинлекләр бетеп килә. Шуңа күрә итек ише бик каты сүрелде дип әйтергә кирәк. Әле без кичкенә вакытта да безнең әтиләр кыш җитсә, җыелышып чыгып китәләр, бөтен авыл ирләре
чыгып китәләр иде өязгә дип әйтәләр инде, элек менә Малмыж өязе булган бит. Өяз авылларына йөрү, ул элек өязгә йөрү дип аталган. Үземнең әти шәхсән Утмурт Туйынбаш деген авылга йөрде, анда да Туйынбаш деген авыл бар менә. Алар анда 20-30 ел буе итек бастылар. 3 айга чыгып китәләр иде. Икешәр кеше берсе түши, берсе баса, алар шунда яшәп, шунда торып, күп итеп акча эшләп кайталар иде. Инде җәйгә чыксак, һаман шул Киров якларына Балташына чыгып китте безнең авыл халкы. Авыл туризмын үстерергә кирәк дип сөйлибез. Кайбер авылларда сөйләнүдән ары узмый, ләкин Туйынбашта моның формасын тапканнар. Хәзер шушы камераның теге ягында без хәзер күрсәтәчәкбез. Монда туристларны ничек җәлеп иткәннәрен. Җирлектә безнең ял итү шартларын шактый гына тудырдык авыл халкына. Безнең бар менә 3 плотина бар. Эшләтә дә, ял да иттерә белә Туйынбашлылар. Ял дигәннән ул сине тәгәрәп килеп үзе эзләп таба. Аннан чыккач, бүягә шумлауда үзе бер ләззәт. Һәркем анысыны яла. Монда 6 кеше сыя, моңа әз генә ягасы, бу бик тиз җылына. Аның эчендә, менә эчендә чыксагыз, бу бер квартир хәтле ул зур, булай гына кичкенә күренә. 6 кеше спокойно утыра инде. Урамда суык булса, 10 кеше кире утыра. Имәннекеме бу? Имәннеке. Быелгысымы? Быелгысы. Бу авыллар өчен кыйбат түгел инде, мин үзем әйтә дә алмыйм. Суткасы 1000 тәңкә микән шул тирәнде. Менә бүген менә өчен моны 3 көнлек бронировать иттеләр. Мунча бу Саитов Райнурныкы, менә үзе ясады уларны скуллары белән, уларны бик кешегә тапшырмый, үзе менеп, менә шунда үзе ягып, үзе команда битаным белән. Сәгате күпме тора? Кемгә карап? Кешесенә карап. Әйбәт кешеләргә арзанракмы? Бушка. Шипыр тауларынан хозурланам карап, Туйыны башым туган төбәге. Туйынбаш безне нәрсәгә өйрәтте? Үзебезнең милли җиләк сортында булдырырга кирәк дигән карарга килдек. 21 гасыр комбайнында рәхәтләнеп эшләргә генә түгел, яшәргә дә мөмкин булуын ачыкладык. Әниләр белән әтиләр шишмәсенең суы төрле булса да, бердәй тәмле икәнен татыдык. Кока-коланы нинди эчемлек алыштыра алуына төшендек. Бүгенге заман җайланмаларының борынгы әбисе яки бабасы барлыгына инандык. Сез безне нәрсәгә өйрәтергә телисез? Һәм кая чакырасыз? Комментарийларда языгыз. Безнең Тәгәрмәч тәгәрәвен дәвам итә.